Язның бер көне ел туйдырса, тәмле көрәшнең бер тапшыруы һәммәгезне сыйлый. Чираттагы тапшыруыбызда топ-клип резидентлары Гөлнара Габидуллина һәм Рамил Хайретдинов тәмле көрәштә көч сынашачак. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле көрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл. Палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара. Ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.